Hürmetli тыңлаучыларым, мин сезне Казан шәһәрендә яшәүче Илфир апа белән таныштырырга уйладым. Ул гади генә кеше түгел. Илфир апа ул киндек әбисе. Менә сезгә бала табарга җыенучы хатын-кызлар килә, мөрәҗәгать итәләр һәм балалары тугач та күкрәк балалары белән сезгә киләләр диләр. Сез нинди ярдәм күрсәтәсез аларга, Илфир апа? Алар килелерinde men өз йорты белән яшибез. Мунчабыз бар. Бергә эшләгән кызлар, бәбиләгәч, ниткәч киләләр миңа. Баланы юк биргә. Нигә баланы 7 көнгә кадәр тырышалар мунчада җуарга. Хәзергә ниләрне белеп бетермим. Ул вакытта birinci балаларның жуанын сөйлейм әлі сізге. Балаға ләукеге беткі бір нәрсе жаясында шунда әзірек кенә парландырасың. Бірінші кіргенде баланы ұзақтыра ярамай, біріні оғарғанчы жоо бітірге керек. Ondan soң әзірек кенә қоллар белән шығып, нетіп, қайсы бір балада шетинка буладыр. Шуны чыгарга керек, бала тынычлыктан жүклый алмай болса, ол билчәт тирләрендә шунда буладыр. Менә безнең курчак бар, әйдәгез курчактан күрсәтәбез. Менә шундан, Димәк, бала тугач 7 көн эчендә баланы мунчада юындырырга кирәк. Ул инде баланың текләреннән арындыру өчен эшләнә, шулаймы? Бер тиресе төшкән шикелле була баланы мунчада. Әзгенә шыгыйсың, бала икенче төскә керә. Шулаймы? Матурланып китә. Күрсәтегез әле, менә ничек аның аркасын ышкырган, бәлки менә шу курчакны менә хәзер салдырабыз. Су жылы булырга тиешме? Шуны әйбәткәнә карасын, жылы булсын, ни булсын, бала җыламасын. Ул рәхәтләнеп җыклый. Ята ул нигә мунчада. Менә әзгенә бөтен менә бу плечәләрне ышкыйсың. Анда кара точка чыкса, ул шитинка дигән сүз инде. Бала тыныч кына җыклый алмый, шуны чыгарга кирәк. Ана сөтендә әзрәк сиптерсәм була нигә. Анарысын жуып нитеп бетергәч, тәһарәтен алдырасың, ул кеше шикелле бар, бөтенсен шулай эшлисең дә. Анары материал марлевый кирәк, марле. Марле ул беркәдә шуннан теге шитинкада чыга. Ул кайсы бер балада булмый, бөтен балада да түгел. Күбрәк була ул. Бала рәхәтләнеп җыкка киткәннәре дә була нидән. Шул ничә минутта баланы җуып бетереп, апшыгырга кирәк. Җакты торга ярамый беренче кергәндә. Ничә минут мунча? 10 минут. 15 минут. Шул чама. Эсседә булырга тиеш түгел. Бик катысы да ярамый. Әгәр дә менә шәһәр баласы булса, ничек аның текләрен чыгарга ул баланың? Алар аны чыгарып булмый. Аны парландыра мунчада кирәк. Аны әле гади генә кеше чыгара алмыйдыр, менә сезнең кебек кендегә биләр чыгарса гына. Мен еленгән инде. Ничә баланы шулай дәваладыгыз үз гомерегездә? Белмим дә инде. Киләләр мунчага. Мин бер сүз әйтмичә, кайсы бер бала нирәк була. Прям тиресе төшкән шикелле икенче булып чыгып китә мунчадан. Менә кайбер балалар тугач та елыйлар. Елыйлар. Ир бала күбрәк җылый. Ир баланы неләре нәрсәләр ише утырырга тиеш урынны, шәгыләр утырырга тиеш. Аны әзрәк сипарга кирәк. Сиписында байтып, менә байтып сиписында байтып төшерәсең. Ни өчен шулай? Шәгыләрне утыртырга кирәк. Сез әйткән идегез, хатын-кыз ир-атны тудырганга күрә шундый проблемалар булырга мөмкин. Алар нирәк була, проблемнарак була ир бала. Ничек менә күрсәтегез әле кулыгыз белән, менә ир бала дик. Алып килделәр сезгә берничә көнлек баланы, әйме? Мен башта мунчага кертеп җуарга кирәк.
Onları sonunda gana baytırıp sipap mine mında osqa düşürüyor gerek. Saat tilleri ortadan mı? İyi, sen mine baytırıp niptip sipap ne Neçe tapkır? 3 mertebe. Bizde Tatarlarda 3 mertebe bütün üstünde işliyorlar. Nege? Valla kız bala ol, nежныйрак ol, жайлырақ була. Ер бала ol, 40'ına kadar жыларга mümkün. Ер бала. Анын бүтүн ишейлери, тегенелери отургайт тийиш орунна. Кыз бала не янында не булгаш экинчи тилдерээк булалар. Sizge mine bu selet kimden köştü? Siz özünüz öğrendiniz mi? Sizin ebi babaylardan kelgen selet mi ol mine? Яңа туган балаларның işlerin oturtu, onların tiklerin alu seleti. Ne? Men özüme kelgendir o. Benim bir apayım nitedir, тоже juadır ya. Şu apayın juğanda qarap turib netkenmendir mi? No, kişi yaratırga tiyiş. Benim unuçkaların neticesine kadar isim koşkança men alarını munçada juadır ya mende. İlfir apa mine hazır bitinde andı kendi evilerge müracaat etti diyen nerse yok. Yılasa yılamasa da tabip şakırlar, kübrek daru vereler. İyi. Mine sizin gibi kendi evlerde bitinde kolmadı. Yok da ben vallahi hatırlamıyorum. Kişi bit korkay yaş balаны juarga. Rahat jugaç. Balаны isleri ikinci türlü yaş balаны. Onu juğanda özün lezzet alan ne olasın? Siz dualar okuysunuz mu balanı yoganda? Okuyayım. Duası bu mu? Mine balanı birinci tapkır vanını kirtkende, munşa kirtkende neydi dualar okura gerek? Ana başta indi bizim Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şunu okuyup, neyini okuysun? Türlü dua. Bilgen dualarını. Bilgen dualarını için köngülden okura gerek. Ama ne tepti öyleydi. Ondan sonra sizge müracaat eteler iken Elfir apa balаны isim kuşkanda da mine sizin bilen kеңешleşeler. Eyteler balanın isimi jisimine turuk kelirge tiyiş dep. Etseniz bu hakta da öz fikirleriniz mi? No bizim bit gırap gadetten kalgan eski isimlerden benim birinci Uluçkında Kamile, Leyla, bütün size eline nişiktir şun Tatar ismi kuşkan bala özü de tanış bula dep anı bizge eyteleri, bizim ernileri öz isimle koşmağız elinde isimler dep niteleri. Nuha yaşlar ikinci türlü. Mine hazırgisi vakitte moda kitken isim olmuştur o. Mine küs diye deyip, sihir salmasınlar deyip, kişiye etmişegine barıp meşitke isim olmuşturup koytalar iken. Mullalar da kulaklarına şu ikinci isimni kuşalardı. Siz buna nişik karışız, kelişesiz mi? Yok indi nişe bir kıymetli isim kuşalar. Indi oltaga üsüp jitkeşeri, abalana nige çok alandır. Yani bizim Gülşavi Mulla özümüzün kıvarı bütün bağlarga tağın jeyip isim koşturup minderge balаны yatkırıp ol kelip ukaydır, isim koşadır. Hazırki yaşta ikinci türlü alarga bu mende eytip karasan değeri ne olar? Özleri yıktım. Özleri nişiktirler şulayın. Siz özünüz koysi yoktan tumışınız bilen? Tumuş men Arşa rayonu Nusa avulundan. Men Nusa'nı kıyındı. Siz neçe yaştan Kozan'da indi? 4 yaştan mümkün. 4 yaştan Kozan'da yaşadınız, mında kebe çıktınız. Mine hazır sizin gibi kendik evlerge müracaat etuvchiler köp mü mine sizge şaltıratalar mı? Bala yılı sizge kelip? Bik yakın kişiler güne. Onlar sonra men hazır özümde bik netmeye korkam. Balalar köbüsü avurduğunu özümden nevimden korktan. Eğer de mine balanı yılağa şimdi tege munça kirtmeseler diye beytik. Anın tegen çıkarmasalar ol avurga mümkün mü? Avurga mümkün de onu tiri niteyin de o barabara ne çıkmışsa da çıkar. Tiri bala nite jılı. No indi munça dağa joğuğa bir nese jitmeyi.
Мен шулай ойлаймын. Бала тугач та төрле үләннәр кушып ванна кертәләр баланы. Ол бала кішкене вақытта түрлі үләннәр белән жуарга ярамый. Аллергия бирергә мөмкин үләннәр. Аны бик сак булырга кирәк. Бала беренче киткәндә су белән генә жуалар. Аннары соңына сабынлап нитеп үткән калгач кына. Мен хупланмыйм үләннәр нитеп баланы жуарга. Менә минекне җылытып, минек су белән юсаң, минек белән бераз гына чапсаң ярыймы? Аны бала әзрәк үскәч, яшь балага ярамый. Ул венкта барыбер аллергия булырга мөмкин. Сезнең үзегезнең булдымы бала кабул иткән, менә бала тудырга булышкан вакытыгыз? Булышканым бар ничә мәртәбә. Ул бик авыр эш. Анда бик сабыр не булырга кирәк. Булганым бар. Без хатынның кызы. Саат 12-ләрдә булды микән, шул тирәдә барып төнне булышканым бар, көндекләрне кисеп, нитеп, потому что авылда ул. Шәһәргә чыгып китеп булмады. Аллага шөкер, бөтенесе дә әйбәт чыкты. Хәзерге вакытта ул балага ничә яшь инде? Үзе дә әнидер инде. Әнидер инде, 20 яшьтән узган инде алар. Лекке вакытта буладыр. Авыл җирендә бит фельдшер да юк кайсы вакытта. Шундый хәлләр булгалайды, но күп түгел дип әйтә алмыйм. Менә сез үзегезнең сәләтегезне, менә бала тугач та аны ничек итеп юындырга, ничек аркасын ышкырга дип әйтик, теген алырга, шулай ук ничек эчен утыртырга ир балаларның, сез үз сәләтегезне күрсәтеп калдыра алыр идегезме, менә теләк белдергән ханымга? Беләм, була. Нонда әле мен очратканым юк. Но теләгән булсалар, өйрәтеп, нитеп, аны бит әле беренче юганда алай түгел, икенче юганда кашларын сыйпысын әйбәтләп. Ничек кашны сыйпыйлар? Каш матур булсын дип. Менә минем ишеткәнем бар, әгәр дә балаңның кашы шундай талдан нечкә, матур, нәфис булсын өчен көмеш тәңкә белән кашка тидергәннәр дип. Тидергәннәр дә, но мин андай булмады, мин үзем куллар белән генә ышкып, нитеп, матур булсын дип. Дугалар укып, андай хәлләр булгалый. Тагын нинди гырыф-гадәтләр бар яшь бала белән бәйле? Яшь баланың нәрсә дип әйтим? Бәхетле булсын өчен. Ансы бәхетле инде нитәсен, укыйсың, нитсен, исән сау булсын, сабыр булсын, бәхетле булсын, тәүфиклы булсын дип, ата-анага итәгатьле булсын, бәрәкәт булсын дип телисең. Менә элек бит инде безнең гырыф-гадәт буенча яңа туган баланы 40 көнгә хәтле чит кешегә күрсәтмиләр. Күрсәтмиләр, хәзер дә күрсәтмиләр. Ни өчен ул шулай эшләнә? Күз тимәсен дип. Күз тию тоже бик булган хәлләр ул, күз тию. Күз тиюдән саклыйлар. Ни өчен 40 көнгә хәтле күрсәтмиләр менә? 45-тә түгел, 50-дә түгел. Безнең гырыф-гадәт ул мөселманнарда 40 көн, бөтен җирдә дә 40 көн. Шуңа күрә баланы да күрсәтергә ярамый. 40 көнгә кадәр. Наны бөтен кеше тотмый инде хәзерге яшьләр. Менә хәзерге вакытта бала тумаган социаль челтәрләргә фотоны эләләр. Бала кырсакта, кырсакны да күрсәтеп фото эләләр. Хәзер күз тию беттеме? Нәрсәдән бу? Сез моның белән килешәсезме? Күз тию бар инде ул, бер кайда китмәй. Яшьләр бик ышанмый. Димәк, ышаныч бетте. Бик нитмәйләр. Бик сирәк булды ышанган бал нигә? Аны гырыф-гадәтләргә. Илфир апа, әңгәмәбезне төгәлләп, менә бала көтүче әниләргә, әби-бабайларга үзегезнең нәсихәтләрне бирсәгез иде, телекләрегезне әйтсәгез иде. Бала көткән ниләргә, яшь хатыннарга теләкләрем исән сау
kutulsunlar diye aytıp olmaydı. Tapsınlar bebilerin. Bebileri isen sağ olsun, sağ selamet olsun. Balalar bir köp bit, garip balalar da var. Allah'ına saklasın, tilep dursunlar. En korkunçu şul bala garip bulup durmasın hazırki zamanada. Allah'ına saklasın.